1553 елда Сәфәр исемле кеше Терпеле елгасы янындагы чишмә буена килеп төпләнә. Соңрак аңа башка күчмә халыклар да килеп кушыла. Иң кызыгы, Иске Сәфәр авылы ерактан караганда Казан рәвешен хәтерләтә. Авыл халкының күпчелеге Туктар нәселеннән чыккан. Җырга, моңга гашыйк халык яши биредә. Әлеге авылдан Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре Азат Нургалиев чыккан. Ул да Туктарлар нәселе дәвамчысы. Улы Алмаз Нургалиев та Казан дәүләт консерваториясын тамамлап, профессиональ җырчы исемен алган егет.